Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без зур Ширекле авылына юллыйбыз. Бүген үзенең олы 80 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Рахмаева Гөлҗихан Якуб кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан ана кызлары Фәриса, Мәрьям, Гүзәл гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 80 еллык матур гомеренең шактый өлешен безнең якын кешебез гаиләбезне җылытучы. Әтиебезгә яраткан хатын, безнең өчен үрнәк әни һәм газиз әби дә булып яши белде. Әниебез сугыш чоры баласы. Аның кебек тынчан, эшчән, акыллы кеше юктыр. Тумышы белән Курмаев авылыннан булган яшь кыз 1959 елны зур Ширекле авылы егете Ханәфи Яхья улы Рахмаевка кияүгә чыкты. Әткәебез белән алар бик яшьли кавышып, гаиләләрен барлыкка китерделәр. Икесе дә авыр хезмәттә эшләп, өйләрен төзегәннәр. Бар шатлык кайгы борчуларын уртак бүлешеп, бер-берсенә нык терәк һәм кирәк булып торганнар. Кызганычка каршы 1995 елда әтиебез үлеп китте. Инде 26 ел әниебез парсыз канаткага. Кичкенәдән үк без аларның бер-берсенә карата булган бик матур мөнәсәбәтләренә сокланып, алардан үрнәк алырга тырыштык. Иң олы байлыклары ул 5 оныгы, Алиса, Раил, Лилия, Султан, иң сөйгәне һәм озак көтеп алганы Алинәсе. 7 оныкчыгы Илнур, Рәсим, Усман, Расул, Усман, Үмәр һәм Хасан. Барысы да алар әниебезнең матур картлык көннәрен бизәп яшиләр. Газизыбызга кайткан сайын төрле тәмле ашлар, ризыклар белән сыйлыйбыз, эшләрендә ярдәм итәбез. Аллага шөкер, бергә бик дуз яшибез. Без барыбыз да әниебезгә мең рәхмәтле. Газиз әниебез, яраткан дәв әниебез, сине олуг юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз һәм изге, якты, матур теләкләрне юллыйбыз. Без балаларың һәм оныкчаларың синең белән чиксез горурланабыз. Төп нигезебезнең гаилә учагын йөрәк җылың белән яктыртып торуыңа шатланабыз. Һәр кемнең күңеленә юл таба белүеңнән үрнәк алабыз. Үзеңнең кылган гамәлләрең, яшәү рәвешең белән безгә хезмәт сөешәнлек, тормыш зирәклеге, бары тик яхшылык кына кылу сыйфатларын сеңдердең. Киләчәктә дә, исәнлектә, балаларыңа кадерле әни, оныкларыңа яраткан дәв әни, туганнар арасында нәселебезнең нык чылбырын өзмичә, Аллаһы Тәгалә биргән һәр минутка шатланып яшәргә язсын. Без сине бик яратабыз. Бәхетле кешегә олуг юбилейлар насыйп була. Матур булып олыгаеп 70, 80, 90 тула. Быел безнең әнинең дә юбилее 80 яшы. Әниебез безнең өчен иң кадерле, изге кеше. Киң күңелле әниебез, күпне күргән, күп кичергән. Әти белән тормыш корып, балалар сөеп үстергән. Хәзер инде әниемнең оныклары җиткән буйга һәм оныкчалары туган. Тиздән алар җитәр туйга. Оныкчыклар туенда да булсын әни урының түрдә. Гомер атың арымыша 100гә кадәр торсын үрдә. Син булганда авыл да бар, туган йортыбыз да исән. Ялгышмабыз, син ул әни безнең терәгебез дисәм. Ә без сиңа озак еллар әни диеп сөеп дәшик. Балаларың, оныкларың белән бергә гөрләп яшик. Куанычлар гына алып килсен, 80 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Хөрмәтле Гөлҗихан Якубовна, олы юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Яныңа ашкынып,
Яшәтик кадерләп, яшәтик яратып, хөрмәтләп, олгайган